Ураза бәлкем кемгәдер ябыгу усулы булып тоеладыр, һәм кем өчендер гыйбадәт еллар буе сыналган диета кебек кабул ителә. Әлбәттә, ураза кешенең сәламәтлегенә файдалы икәне күренеп тора. Бу инде хәзерге фән тарафыннан берничә тапкыр исбатланган. Өстәвенә, онытмаска кирәк, безнең сәламәтлегебез шундый ук әманәт, ягъни Аллаһ Тәгалә тарафыннан файдалануга бирелгән игелек. Biz аның өчен җаваплы. Шуңа күрә сәламәтлекне саклау һәм аны яхшыртуга омтылу изге эш. Әмма онытмаска кирәк, уразаның нигезе гыйбадәт буларак, нәкъ менә аның рухи өлешенә салынган. Анда кешегә ашау гына түгел, үзенең пары белән якынлык кылу да тыела. Ураза беренче чиратта ул гыйбадәт. Бу Аллаһ Тәгаләнең әмерен үтәү һәм аның төп максаты Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәте, ябыгу теләге генә түгел. Ахыр чиктә һәр кайсыбыз үз нияте белән генә түгел, үз гамәлләре нәтиҗәсендә дә җавап тотачагын онытмаска кирәк. Әгәр ураза тотучының нияте аш туру гына булса, ул шуңа тиешле бүләкне алачак, аннан да артыкны түгел. Әмма кеше моны изге ният белән эшләргә һәм Аллаһ Тәгалә ризалыгына ирешергә теләгән икән, Раббыбыз аны бу дөньяда да, мәңгелек тормышта да үз мәрхәмәте белән бүләкли. Аллаһ Тәгалә каршында рухи яктан югары дәрәҗәгә ирешү өчен ураза иманлы кешегә яхшы мөмкинлек икәнлеге турында киләсе хәдис раслый. Ул Габдуллаһ ибне Әбу Гауф, Аллаһ Тәгалә аңардан разый булсын, тарафыннан җиткерелә. Анда Аллаһ Тәгалә илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлям былай дип әмер биргән диелә. Ураза тотучының төше, йокысы гыйбадәт кылу, аның дәшмәве Аллаһ Тәгаләгә хәмдесәнәләр әйтү, аның дугасы кабул булыр. Гамәлләре өчен бүләк 2 тапкырга артыр. Хәзер әйтегез, камил акыллы инсаннар буларак, мондый юмарт бүләктән кем баш тартырга әзер? Хәтта йокы һәм дәшмәү өчен дә бүләк бирелгәндә, гыйбадәт кылуга аңлы рәвештә илтифатсызлык күрсәтә торган кешене ничек атап була? Шуңа күрә тиешле игътибар вә ихтирам күрсәтеп, мәрхәмәтле Аллаһ Тәгаләдән улуг бүләк алу мөмкинлеген кулдан ычкындырмагыз.